Тапшыруның алдағы құтлау сәләме Иске Зеленая авылында туып үскән güzel хатын-кыз Кирюхина Гүлия Әзгат кызына юллана. Бүген 1 сентябрь көнне ул үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Зөлфия Равиловна, әтисе Азгат Каюмович Битбаевлар, апасы Юлия тормыш иптәше Наил, племяннигы Рафаэль, Рашитовлар котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз балабыз көтеп алынган олы 1-нче сөенечебез һәм шатлыгыбыз булып, гаиләбезгә бәхет китереп 30 ел элек дөньяга туды. Кичкенәдән үк бик тырыш, акыллы, тыйнак булып үскән балабызның һәр адымын күзәтергә дә үзенә бер бәхет иде. Мәктәпне тәмамлап ул Ульяновск дәүләт педагогия университетын бетерде, кулына дипломын алды. Үзенең тормыш юлында булачак тормыш иптәше, кадерле киявебезне очратып, матур гаиләләрен кордылар һәм татулыкта татлы алмалары кызлары Кариночканы да тудырдылар. Үзеннән соң туган сеңлесе Юлиясы өчен ул бик җылы җанлы апа да була алды. Һәр вакыт аларның бар серләре дә уртак булып, бер-берсенә олы таяныч булып яшәүләре безнең күңелләребезне җылытты. Сыкланып балабызның гаиләсенә дә карыйбыз. Ул уңган куллы хуҗабикә дә, өзелеп сөя алган хатын да чын әни булып та яши ала. Алтын алмабыз, күзебез карасы, яраткан кызыбыз, сөекле апам. Бүген сиңа 30 яшь тула. Инде шушы яшеңдә син байтак биеклекләргә ирештең. Алда да Раббым, башлаган юлыңнан туры атлап, каршыңда бер нинди киртәләр дә очратмыйча, гел югарыга үрләргә тырыш. Янәшәңдә һәр чак синең яраткан тормыш иптәшең булсын. Балаң да сине тик сөендереп кенә яшәсен. Гомере буе онытма. Авыр чакларыңны да, шатлыкларыңны да бүлешер өчен синдә без бар. Тәүлекнең теләсә кайсы вакытында шалтыратсаң да, без тик шатланып кына җавап бирәчәкбез. Бик күп юбилейларыңны шушылай матур, исән, бәхетле һәм парлы килеш каршыла. Уңыш корабы гаиләгезне әйдәп барсын. Бәлә-каза, шир-сырхаулар болыты гомердә күгегезне урамасын. Без барыбыз да сине бик яратабыз. Кызыбызга 30 тулды. Бик шатлыклы мизгеле. 2 тапкыр кабатланмас бер бәйрәм дә билгеле. Шуңа күрә чын күңелдән җыелышып бәйрәмдә котларга булдык без аны, төреп, теләк бәйләмдә. Күгәрчен сыман гөрләшеп, ирең белән яшәгез. Мәхәббәтнең эшләрендә яшеннәрдә яшнәгез. Ешрак безгә кунакларга балакайлар килегез. Оныгыбыз сезгә охшаш, бик сөябез, белегез. Бәйрәмеңдә чын күңелдән кырыш саулык телибез. Бәхет һәм бик күп шатлыклар янәшә барсын дибез. Чын күңелдән яратабыз. Рәхмәт булганың өчен. 100 яшеңә дә җитергә бирсен бер Аллам көчең. Хөрмәтле Гүлия Әзгатовна, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Ак һәм кара кисешкән елларның юллары, һәрбер җанга ышансаң, йөрәгендә яшергән уй хисләрен тыңласаң, кайгырма. Кәефең шатлыгың, канатлы хыялың, тәнеңә көч-куәт бирер, табылыр бер чара, бер мәлгә булса да, максатларыңа үзеңчә җитәрсең бер көн. Гөлдә чәчәк атарсың бер көн, көндә якты булырсың бер көн, салмак җилләр булып далада, иркен сулап йөрерсең бер көн, акар булып яларсың бер көн, күк булып та яларсың бер көн, һавада айга иркән әнә, йолдыз булып янарсың бер көн, сулышларың иркән булыр мөмкин, чынга ашар хыялың синең бер көн.
Селеніп кімдер жүрмес сүйленіп әсін аңа қарама Бүгін тұрмыш ярала келешегін яңара көрірсің Йөрәгің уяныр, ұшыныр хыялың Тәніңе күш күвәт бирер Табырсың бір шара, бір күнге булса да Бәхетне кулыңда тотып тоярсың бір күн Гүлдей шешек атарсың бір күн Күнде яқты булырсың бір күн Салмақ жилер булып дағада Еркен солап жүрерсің бір күн Ақар булып яларсың бір күн Көк болып та яғарсың бір күн Havada ayga irgen ele Yıldız bulup yanarsan bir gün Suluşların irgen bulur mümkün Şınga aşar hıyalın silene bir gün Mümkün, şınga aşar, hayalım sinene bir gün